Здравствуйте! В эфире Тулпар ТВ и Илишевские новости. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Тулпар ТВ каналында Илеш телерадиокомпаниясы сезне сәламли. Туган ягыбыз талантларга бай. Ул нинди генә сәнәт ияләренә канат бирмәгән. Сәхнәбез түрендә Илешебезнең моңлы сандугачы, Башкортстан Республикасының халык артисткасы Фәнүнә Сиражетдинова. Кадерле дуслар, җылысыз җыр-моңнар аша кешеләрнең күңелләрен күтәрергә тырышуда изге эшләрдән дип саныйм. Бер уйлап карасам, күпләребез рәхәт мизгелләр кичергәндә дә, авыр вакытларда да нинди дә булса, һәркем үзенең күңеленә якын булган җырын тыңлый. Шуның белән юана, көч дәрт ала. Чираттагы җырчыбыз да үзенең моңлы тавышы, тирән мәгънәле җырлары аша кешеләргә изгелек өләшүчеләрдән.
Сәхнәдә Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Илшат Сибагатуллин. Yıllar ile
Худайның һәр кирмеш көнендә бер матур як белән ашылый. Һәркемнең гомере бер генә яхшылык эшләргә ашылый. Яхшы булсаң, даның шығар, яман булсаң, жаның шығар дип татар мәкале. Тапшырылган эшең яхшы, югары дәрәҗәдә, намуслы башкарып зур хөрмәткә лаеклы булган шәхесләребез районыбызда бихисап. Шунысы шатлыклы, яшь белгечләр арасында да бу яклап яхшы күрсәткечләргә ирешкәннәре бар. Шираттагы репортажыбыз нәкъ шундый хезмәткәрләрнең берсе Данил Зөлеф улы Валиев хакында. 2013 елда Уфа юридик институтын тамамлап, яшь белгеч туган ягына Илеш районы эчке эшләр бүлегенә тикшерүче булып эшкә кайта. 2018 елда Данил Зөлеф улы тикшерү бүлеге начальнигы итеп тәгаенләнә. Әйтергә кирәк, капитан Валеев җитәкчелеге астында эш сыйфаты да, җинаятьләрне ачыклау саны да арта. Чагыштырмачы саннарны алганда, 2018 елда республика буенча бер тикшерүчегә 7,2 җинаять эше туры килсә, Илеш районы эчке эшләр бүлегендә бер тикшерүчегә 17,2 эш туры килә. Биредә 3 тикшерүче эшли. Җитәкчелек тарафыннан да Данил Зөлеф улының эше югары бәяләнә. Мондый белгечләр булганда эшләр алга бара. Җинаять эшләре вакытында ачыклана, гаепле кешеләр җавапка тарттырыла. Ярдәм күргән райондашлар да һәммәсе дә Данил Зөлеф улына шиксез рәхмәтле. Тормышта иң бәхетле балалар берсезсез, гаиләдә үскән балалар. Әни назын, җылысын тоеп үскән бала һичшиксез бәхетле булырга тиеш. Әти-әни назыннан мәхрүм ителгән балаларга киләчәккә өмет бирү, яна аларны гаиләле итү, әлбәттә изгелек тә һәм бүгенге заманада зур батырлык та. Экраннарда югары яркәйдән Асфира Хаки кызы Габдрахманова һәм аның гаиләсе турында видео язма. Бу дөньяга һәркем аерым бер максат белән махсус гамәлләр кылыр өчен җибәреләдер күрәсең. Кемдер яхшы укытучы, алтын куллы табиб, кемдер җырчы яки шагыйрь булып, кешеләр җанын даваларга килә. Ә инде шулай ук дөньяга ана булырга, төгәлрәк итеп әйтсәк, ятим балаларны бәхетле итәр өчен җибәрелгән изге күңелле затлар да була. Югары яркәйдән Асфира Хакки кызы Габдрахманова. Үзе сөйкемле генә, әмма искиткеч батыр хатын кыз. 2007 елда әллә күпме уйланулар, борчулулар үткәреп, 3 яшьлек үзенчәлекле 2 игезәк малайны Уфаның 2нче санлы балалар йортыннан өенә алып кайта. Шурсыз, шук малайлар аның тормышының әлбәттә астын өскә китерә. Йокысыз үткән төннәр дә аз булмый. Башта бик авыр булды, яңадан башта инде кем ничек помогать итәлде барсы да, кем киңәш белән. Авыр чаклары төрле чак була инде, бәләкәй чакта бәләкәй төсле, хәзер другие проблема, хәзер мен уже ничек кая барбыз, ничек кайда укырбыз, шулай дип кайгырам инде. Аңлашып яшәйбез, тыңлайлар инде, кеше Урта инде аларның гиперактивный да, они очень любознательный да бит инде, сорайлар, бүтән кешедән кыенсынмайлар алар, әрсезләр дә бит инде. Бүген инде Рәмил белән Рәвил 15 яшькә җитеп, Зифа буйлы көләч йөзле егетләр булып үсеп киләләр. Тырышып 4нче мәктәптә белем алалар, киләчәккә зур планнар коралар. Аларны бар нәрсәдә кызыксындыра. Якты дөньяда булган һәр шөгыльне үзләштерергә ашкына, бигрәк тә рәсем төшерү, йортларга проектлар төзү белән булышырга яраталар. Үскәч инде икесе дә янәшәдә бер төрле зур өйләр салу Рәмил белән Рәвилнең төп хыяллары. Ә инде иң иркен, якты, җылы бүлмәдә әниебез торачак, диләр алар. Мамочка, ведь ты у некоторых злая, Айма. Хоть Оламаш шлядом, все, давай в интернат сдавай, Айма. А она все прощает, умеет прощать. Добрая душа у моей мамочки, шо. Бүтін кіші иногда завидуют, әни дәріс, я реально шумды әни егіз бар, я реально ол сіздің қорай. Рай, киндера, ошата, икізге 2 бүлмә бар дейлер. Қойсы бір кішілер әйтелер, әнізге памятник қойырлық, шулай әйтелер. Асфира ханым үзе изгелекле һөнәр иясе дә, ул мәктәптә фельдшер булып эшли, укучы балаларның сәламәтлеге сагында тора. Әмма тормыш асылы инде аның өчен, әлбәттә, шул 2 сабыйда, Рәмил һәм Рәвилдә.
Бер үзе бар көчен, бар йөрәк җылысын, бар өметен аларга сала. Бәхетле киләчәкләре турында хыяллана. Ике баланың яклаучысы, саклаучысы, өмете һәм бәхете аларның әнисе ул. Илеш районы муниципаль районы хакимияты башлыгы орынбасары, район хәйрия фонды җитәкчесе Рамил Назым улы Хайретдиновны шакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле райондашлар, килгән кунаклар. Biz bugün birinci tapkır şuşunday izge kişege jıyıldık. Biz bugün indi özümüzün rayonda halkka türlü yoklap yardım etken, güç salgan kişilerge rahmet edirge jıyıldık. Aların işin görürge, nişik yardım etkenlerin, aların büleklerge jıyıldık. Menin de şuşu fondunun reisi bularak rayonda bir köp kişi müracaat ete ağır halde kalganlar. Ulda olsa yangın çıkıp üysüz kalgan kişiler bir köpündeşe. Balalarını şirlegen, balalarına operasiya sarıga, bayılır yolga çıkırga soragan kişiler kile. Üzleri şirlegen kişiler bütün eyde bir tiyinsiz daruğa, akşaya yardım etseniz edip kilerler. Biz indi alar bilen, her birisi bilen söyleşip, her birisi bilen anlaşıp, özümüzden kişkine olsa da yardım etmeye tırışabız, her birisine. Varsa da indi, şunday gana, belki gana yardım olsa da rahmet edip biterler. Şu indi, şu kişege jıyılanız için, şu kişeni uyuşturgan için, kultura rabatlıklarına, kilgen artistlar, kilgen zor konaklarga, zor rahmet etesin kile. Bunda kilgen tamaşaçılarga indi. Vakit topap kilgensiz, ülüş kötkensiz, izgilik şögensiz. Şu izgilikleriniz özünüzge ilanıp aytsın. Zor rahmet. Zor rahmet. Rayon hakimiyetinin rahmet hatı topşırıla Danil Zülüfulu Valiyevka. Aspirar Hakkı kızı Gatratmanova'ya. Gerekli izgilik işler için. Hay vakitte bir жылы karaş, жылы, nazlı söz de jite ağırlık geçirgen kişinin hali yaşırsın için, köngeli köterilsin için. Yokta gına bizning halkta yaxşı söz can azığı deyip aytmaylar. Eyi, yaxşı söz, moңлы, матур жыр да көп pişrakta köngillerge devam et. Kaderli dostlar, sahnemiz türüne özünün jırmanları bilen, köngillerimizge şifa, sihat ödeşici artistlarımızın birisi, Ejey avunda konat nığıtıp, bugünkü günde Başkırtistan'dan at kazangan artisti ismin yürtüşü, Tuymazı Tatar Drama Tiyatro artisti, yaktışımız Fengil Muhammedinov'ni şakırabız, karşı alırız. Keyfim yaxşı bu benim. Bu derinki. Eğer de keyfim bitse, gibit kameram da, bir paket kapital da, şurada keyfim tabii ki de. Demli tamak ettim.
zamanında şu konfetler için çok felaketti o zaman. Yani markom bir karısıydı. Birer mesele uğruna koymasak şuat edip yivere tırmanıydı. Ati markom ne hatırlamayın. Bine bir yaşlarında hoca. Yani markom. Şu konfet için İger biter bir üzüm olan derecesinde yala oturan. Bir zaman yani marhum şu konfetlerini şkafta bekliyormuşlar. Başkasın muzi bilirdi. Men tege şkaftırları ey göreyim, kuarayım. Hiç konfetini olalmayayım. Tek şeyim taptım. Kuarttağa şörefi sütende şok bir konfet. Yani konfet yok olan bize nişi hikâni bilmeyin. Ondan sistem, ne bilettiniz malay? Dikke, sükke, epige, bir kaşık dikmedik. Nur şu konfetke yine malay. Rahmetleri boşaltılmalı. Bu vakitlarda kibitke 10 litreli buskü bilen olma kabulmüş. Sen yol koyda. Bol kaşık bilen üstünden şakkına sığırıp alıp yani şunu size koyan size ben mi? Ağız açtırada telini koyda bol kaşık bilen şak bana bak. Sondan sizdir. Olma babetlasından til koraya iken. Bitti zamanalar. Kaç günlerin gök yürüp izden munçağa su taşır. Munçağın bırakın da su taşırsa papağa varıp eder. Papa su taşıdım munçağına koyuyor. Şu vakit papanına orada iş konfetleri. Ne iki de tuğu, dört de tuğu, iş konfet. Yalayken tamam anlamıyorum. Ne? Anın gibi şoför. Oksaları var. Bu vakıtta şoför kişi. Zor kişi. Üzerinde, boğalarda konfetler tuygan. Ne kadar iş konfet? Hiç konfet. Bir şunda kuşlar. Kuşların ortasına ben niye varım? Yok iş konfet. İş konfet. Bir zaman bu sefer işleş bizden klas Leningrad'a ekskursiyaga жиылды. Men Esmaurday таза малай бақырып yollayım. Çünkü baramın әнкенің 23 тәп ақшасы. Міне, yok енді қойнасың 23 тәпке. Мен yollayım. Ол суға. Жылама! Yüzüden tuğan olur! Görünmeden çelik olmaz! Niye kırgan edin Merkun Bey? Şundan da görünmeden çelik kalmadı. O Leningrad demin yamadan Kırkalağa uydan girip çıktı. Ama lakin doğan yap, doğana ol, sağındıra. Ne gitkende gözüydü. 17 yaşlık yaşmalay. Basudan baram. Basu tulu erim. Şol erimisi oyak balıklarıma singen. Aman da şol avımını iske alsam erimisi burun tülünde oynatmay. Ama lakin sağındıra o. Aytsam eğer avılıma çıksam eğer bulunmaz.
deme, erim ise erim deme. Tanrı bir mi erenlerinin ele ise ele deme. Mine gene erme deme, erim ise erim deme. Şol erimler ise singen, sağış diyen yaralarga. Yanlarında birevde yok, yaralarga oralardan. Tınga girmi erimlerinin ele ise ele deme. Mine gene erme deme, erim ise erim deme. Tınga girmi erimlerinin ele ise ele deme. Mine gene erme deme, erim ise erim deme. Kandil Muhammadina. Bizning kishimizni davom etdi. Bashqurtoston Respublikasining xalq artisti, Tataristonning ot qozongan artisti, Shammat o'g'lining eng mo'ng'ul yigiti Idris Kalimulli. Qarshi olinglar.
Все по 100. В цокольном этаже здания «Магнит» у дома открылся новый магазин. В большом ассортименте здесь имеется трикотаж, футболки, платья, рубашки, лосины, халаты, туники, колготки с начесом и носки, шапки детские и взрослые, а также детская одежда и необходимые товары для дома. Мы ждем вас каждый день с 9 до 19 часов без перерыва на обед и выходных по адресу улица Пушкина, 7/1, здание «Магнит» у дома, цокольный этаж. Магазин «Все по 100». Эльдорадо поздравляет всех представительниц прекрасного пола с Международным женским днем и объявляет суперакцию. Самые трогательные скидки для самых красивых и женственных. Наш адрес: Верхняя Иркеева, улица Коммунистическая, 33/1. Эльдорадо. Качество по лучшей цене. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Экраннарда сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән котлаулар программасы. Беренче тәбрикләү хатыбыз Фирдәвис Тимерсалих улы Гимазетдиновка яңгырый. Түбән Ширеккүл авылында игелекле гомер кичерүче, кадерле кешебез, тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез, кодабыз Фирдәвис Тимерсалих улы Гимазетдиновны ямлы язлар алып килгән 65 яшьлек истәлекле юбилей белән кайнар котлыйбыз. Сәламәтлек иң зур байлык диләр. Шушы байлык әтиебездә имәндәй нык булсын иде. Сау сәламәт булып, якты дөньяның барлык шатлык сөйнешләренә төренеп, бәхеткә күмелеп яшәргә язсын кадерле безгә. Безнең кадерле кешебез 1954 елның 10 мартында Тимерсалих белән Мәдинә гаиләсендә көтеп алынган беренче мәхәббәт җимешләре булып дөньяга аваз сала. Зоотехник һөнәрен үзләштереп, гомер буе Куйбышев исемендәге хуҗалыкта тырыш, фидакар хезмәтен салды. Баш зоотехник вазифасын башкарды. Эшләгән коллективында ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр булды. Шәхси тормышында да бик бәхетле безнең кадерлебез. 1978 елның 28 декабрында Лаяшты авылы салуы Рәзинә Закар кызы белән гаилә корып, алар менә инде бер-берсенә кирәк-терәк булып, 40 елдан артык тигез гомер кичерәләр. Шул гомер эчендә безгә 2 балаларына, кызлары Ләйсәнгә, уллары Илдарга яшәү бүләк итеп, безне җил яңгыр тидерми назлап, иркәләп үстереп, зур тормыш юлына аякка бастырдылар. Бүген алар 4 аныклары өчен җан атып торалар. Кадерле әтиебез, сиңа матур юбилейң көнендә гомернең хәерлесен, озынын, сәламәтлекнең кырыч тайныклысын, шатлыкларның мөлдерәмә тулысын, бәхетнең ташып торганын, тормышның ямлесен, әниебез, картыебыз, кодагыебыз Рәзинә Закар кызы белән муллыкта, тигезлектә, бәрәкәтле йортыбызга ям өстәп, берсе өчен берсе изелеп торган парлар булып, балалары, оныклары өчен юл күрсәтүче маяк булып, тигезлектә бәхетле гомер кичерүләрен телибез. Алдагы елларда тагын да зуррак юбилейләреңне бергә җыелып каршы алырга язсын дибез, кадерлебез. Чөнки без сине бик нык яратабыз, синең белән горурланабыз һәм хөрмәт итеп яшибез. Әтиле йорт иң бәхетле нигез, шаулап ачыла аның капкасы, ихатасы нурлы, табыны тулы, бәхет белән балкый як-ягы. Безнең өчен күпме тырыштың син, уйландың син гомер эчендә. Онытмабыз, әти, һичбер вакыт. Рәхмәт сиңа барысы эчендә. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңел түренә. Барыбызга канат, терәк булып, талмый атла гомер үренә. Ихлас теләкләр белән тормыш иптәшең Рәзинә, улың Илдар, киленең Айгөл, кызың Ләйсән, кияүең Иван, оныкларың Илназ, Айлинә, Ника, София, кодагыегыз Әлфия, Фават. Хөрмәтле Фирдәвис Тимерсалих улы, 65 яшьлек якты гомер бәйрәмегез котлы булсын. Матур юбилейләрегез сезгә көтелмәгән шатлыклар, куанычлы хәбәрләр генә алып килсен. Килер көннәрегез җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Музыкаль күчтәнәч сезнең өчен яңгырый.
дарьяны жырлап кишерилик. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның теләге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның теләге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның теләге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның теләге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның теләге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның теләге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның теләге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Хәзерге иң изге теләкләребез, иң матур җырларыбыз Флүзә Фәнзил кызы Фархат Шынага яңгырый. Үзебез әни булгач, баланың нинди газиз, кадерле булуын аңладык. Чынлап та бала гомернең һәр мизгелен сөенеч, шатлык белән тутыручы икән. Уйласаң, без һәммәбез дә балалар, безнең дә әниебез бар. Иң якын, иң хөрмәтле кешебез әниебез бар. Безнең әни Буралы авылында туып, хәзерге көндә Югары Ярки авылында яши. Хөрмәтле әниебез Флүзә Фәнзил кызы Фархат Шынага 27 февральдә 60 яшь тулды. Кадерлебез безнең өчен бердән-бер иң кадерле олы зат. Ул әтиебез белән безне үстергән, аякка бастырган, борчылган, күпме куанычлар, бәхетләр кичергән кеше. Ул һәр көнне күңел җылылыгы бирүче, киләчәккә өмет, ныклылык, таяныч булучы үрнәк. Ул бар туганнарны, балаларны, кияү оныкларны бер түгәрәк өстәл янына туплаучы. Ул гомер уртасына якынлашучы, гап-гади хатын-кыз. Кадерлебез, сине шушы бәйрәмең белән ихластан тәбриклибез. Теләкләрнең бары изгесен, бары яктысын чын күңелдән сиңа юллыйбыз. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без балаларың тормышта үз юлыбызны табып, гаиләләр корып яшәсәк тә, син һаман без дип янып көеп яшисең. Синең алда без баш иябез. Бөтенесе өчен дә зур рәхмәтебезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, чиксез бәхет, шатлыклар, имин тормыш,
кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә без балаларыңның, оныкларыңның кадер-хөрмәтен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сиңа. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле, картаям дип, шат көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Котлы булсын әни туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы эчендә. Дип язалар сезне üzülеп яратучы кызларыгыз Гөлчәчәк, Ләйсән, кияүләрегез Илнур, Владимир, аныкларыгыз Назгөл, Арина һәм Артем. Арытаба хат юларын Лаяшты авылында яшәүче кодагыз Рәфис, кодагыегыз Зилә, Казан шәһәреннән Ирина дәвам итә. Әйе, кеше яшәгән саен зирәгәя, тәҗрибә туплый. Синдә нәкъ менә шулай, тормышчан, олы җанлы, хөрмәткә лайык. Һәр вакыт олысына да, кечесенә дә киңәш бирергә, ярдәмгә килергә әзер кеше. Син бүген яраткан балаларыңның таянычы, кадерлесе, оныкларыңа яратучан дәвәни, туганнарыңа төпле киңәшче, дусларыңа ачык йөзле, изге җанлы, эчкерсез дус булып, сокланырлык итеп яшисең. Шушы күркәм гомер бәйрәмең белән котлап, иң изге теләкләребезне юлыйсы килә. Сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы-хәсрәткә бирешми, көчле рухлы булып, балаларыңның игътибарын, җан җылысын тоеп, игелеген күреп, озын-озак гомер кичерергә язсын. Әкрен генә йомшак карлар ява, күңелләргә сафлык, моң салып, туган көнеңдә саулык, бәхет килсен, кышкы бураннарга уралып. 60 яшь ул картлык түгел, күп бит әле алда яшисе, кайгы күрми, рәхәт, тыныч яшә, шатлык белән гөрләп яшәшә. Бу гомерләр искән җилләр кебек, сизелмичә үтеп китәләр. Гомер юлларында бәхет теләп, гел елмайсын якты иртәләр. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар, кунак булып җирдә йөрергә. Исән имин булып яшик, шатлыкларны бүлешеп, үтсен әле гомеркәйләр бүгенгедәй килешеп. Хөрмәтле юбилярыбыз, Флүзә Фәнзил кызы, сез бүген иң якын кешеләрегездән, балаларыгыздан, кода-кодагыйларыгыздан бик талаеклы, җылы сүзләр ишеттегез. Алдагы көннәрдә дә балаларыгыздан тик игелек, изгелекләр күреп, аларның кадер-хөрмәтендә бәхетле гомер кичерергә язсын. Хәзер якыннарыгызның җыр бүләген кабул итеп алыгыз. Туган көнең белән котлыймын
Кемгә энекәш, кемгә абый, кемгә шибәр әти һәм туган, ямьле язны тагын ямьләр өчен, бу дөньяга син туган. Язлар гына бүләк итәдер ул, бу дөньяга синдәй затларны, рәхмәтләргә кушып кабул итче, йөрәктәге барлык назларны дип котлыйсыбыз килә. Бүген сезнең чын күңелдән котлаулар программасы аша Буралы авылында туып-үсеп, хәзерге вакытта баш калабыз, Уфа шәһәрендә игелекле гомер кичерүче, кадерле, хөрмәтле энем, абыебыз, шибәр әтиебез, Мөдәррис Рифкат улы Шәйдуллинны 60 яшьлек күркәм юбилее белән. Туганыбызга гомер бәйрәме уңаеннан кырыштай ныклы сәламәтлек, зур бәхет, шатлыклар, парлы, тигез гомер телибез. Безнең якын туганыбыз, тормыш иптәше Гөлүсә Фәнис кызы белән 40 елга якын иңне иңгә терәп, шатлык куанычларны уртак итеп, тату, матур, җитеш тормышта гомер кичерәләр. Аллага шөкер. Үзләре кебек акыллы, эш сөйчән, берсеннән берсе шибәр, акыллы, 2 бала тәрбияләп үстерделәр. Уллары Марсель гомер юлдашы Ирина белән Буралы авылында яшиләр. Кызлары Лилия тормыш иптәше Радик белән Уфа шәһәрендә гомер кичерәләр. Кадерле туганыбыз, 3 оныклары Арина, Милана, Динара өчен изелеп торган ягымлы, назлы карт әти ул. Безнең туганыбыз бик акыллы, уңган, ярдәмчел, тырыш, туган җанлы, кешелекле, кунакчыл ул. Туганнары, дуслары нинди киңәш, ярдәм килеп сорасалар да, кулыннан килгәнчә ярдәм итә. Төпле киңәшләрен бирә, тәкъдимнәрен җиткерә. Безнең туганнарыбыз безнең һәрчак ачык йөз, тәмле сый-ниғмәт белән каршы алалар. Бу тормышта адәм баласына әллә нидә күп кирәкми бит. Бер утырып тәмле шәйләр эчеп, ихлас сөйләшүләре не тора. Киңәшләшеп, ярдәмләшеп яшәр кешеләрен булу ул зур бәхет. Шушы бәхетебез озын гомерле булып, безне тагын да бүгенгедәй шатлыклы вакыйгалар уртасында гына очраштырып торсын иде. Кадерле энем, абыебыз, шибәр абыебыз, тагын да зуррак юбилейларыңны шулай бергә булып, бердәм булып, күтәренке кәефләр белән, туган тумачалар, якыннар белән имин көннәрдә каршы алырга язсын. Алга табада тормыш иптәшең Гөлүсә Фәнис кызы белән шатлыкта, куанычта, балаларыгызның бәхетләренә сөйнеп, аныкларыгызның уңышларын уртаклашып, тигезлектә, тынычлыкта озын гомер кичерергә насыйп итсен. Без, туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын аклап, атлык бергә гомер үренә. Бармак арасына ит үсми ул. Читләр генә безне чит итә. Бер-береңә кирәк, терәк булып, яшәүләргә җирдә не җитте. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганна килеп сыена. Исәнлектән аермасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Иң ихлас теләкләр белән Рәис, Рәйсә, Зыя, Василә, Рөстәм, Ринат, Әминә һәм аларның балалары. Хөрмәтле Мөдәррис Рифкат улы, бездә ямьле язлар алып килгән 60 яшьлек юбилейгыз белән тәбриклибез. Сезгә ныклы тазалык, алдагы көннәрдә дә якыннарыгыз, туганнарыгыз белән аралашып, ярдәмләшеп, шөкердәшеп, бәхетле озын гомер кичерүегезне теләп, җыр бүләгебезне тапшырабыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Әкрен сиздермеші, яшьләге гомерен үтә. Йөрәгем һич тә картаймый, һаман да нидер көтә. Картая минисең йөрәк, маңгайлары сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Картая минисең йөрәк, маңгайлары сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да.
Hatalıday his item Elle yaşlığın hisleri Eğlenip kaytan iken Korkutayan ümisin yürek Mangaylar sırlansa da Üttü yaşlık güçlerle gidip Jırlara da jırlanasa da Korkutayan ümisin yürek Mangaylar sırlansa da Üttü yaşlık güçlerle gidip Jırlara da jırlanasa da Muhabbet yaşları deliler Bulaul her kimde de Muhabbetsiz yaşab bulmay Ola kaygan günlerde de Korkutayan ümisin yürek Mangaylar sırlansa da Üttü yaşlık güçlerle gidip Jırlara da jırlanasa da Korkutayan ümisin yürek Mangaylar sırlanasa da Üttü yaşlık güçlerle gidip Jırlara da jırlanasa da Üttü yaşlık güçlerle gidip Jırlara da jırlanasa da Эльдорадо поздравляет всех представительниц прекрасного пола с Международным женским днем и объявляет суперакцию. Самые трогательные скидки для самых красивых и женственных. Наш адрес: Верхняя Иркеева, улица Коммунистическая, 33/1. Эльдорадо. Качество по лучшей цене. Шуның белән бүгенге тапшыруыбыз тамам. Таковы илишевские новости на сегодня. Мы ненадолго прощаемся с вами. Всего вам доброго!